Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бер көн ел туйдыра, язгы кыр эшләре тулы куәтенә дәвам итә. Тигез юллар, имин юллар, юлларга асфальт түшәлә. Бөек җиңүгә 79 ел. Müslüm бәйрәмне төрле чаралар белән каршы алды. Район агрофермалары һәм фермер хуҗалыкларында язгы кыр эшләре дәвам итә. Эш башкарыласы барлык майданнарының күп өлешендә инде чәчү эшләре төгәлләнде. Язгы кыр эшләренең барышы белән Август Müslüm агрофермасында һәм Авзал фермер хуҗалыгында танышып кайттык. Август Müslüm агрофермасының елга баш бүлекчәсендә кыр эшләре тулы куәтенә дәвам итә. Биредә борчак һәм бодай культурасын чәчүне төгәлләгәннәр. Шушы көннәрдә яңа культура җитен чәчүгә дә кирештеләр. Август Müslüm агрофермасында барлыгы 16,8 гектар җир тәшкил итә. Шул җирлектән безнең борчак чәчелде. 2640 гектар чәчелде, 1560 гектар язгы бодай. Хәзерге көндә чәчү эшләре алып барабыз җитен чәчү буенча. Җитен бездән чәчеләчәк барлыгы 2009 гектар. Шушы эшләрне бер атна 10 көн эчендә тәмамларбыз дип ышанып калабыз инде. Бүлекчәдә шулай ук техник культураларны чәчүдә дәвам итә. Механизаторлар күкреш чәчүдә тырыш хезмәтләрен куялар. Агрофирма оешкан көннән бирле эшләүче Рөстәм Салахов та алдынгылар рәтендә. Кыйынна, әлләне кыйын дип әйтеп булмый инде. Без гомер буе шушы эшне эшләгәч, улай меудым юлдан тракторда инде. Основном уборка чаклы кайчагында җир эшкәртергә теләгән. Аннан уборкинде комбайн, технический культуралар күп, кабагачлар, рапслар, бөтенсен алу кайбер нидә бер 2 айга сузыла. Ошауда, спецовкада, эш сәгате, вакытта бөтенләшә көйләнелгән тәртиптә. Авзал фермер хуҗалыгы механизаторлары да бу көннәрдә басудан кайтып кермиләр. Орлыкчылык юнәлешендә эшләүче хуҗалык бодай, борчак, карабодай культураларының төрле яңа сортларын үстерергә ниятли. Бодайның инде бездә 3 төрле сорты: Тулайковский 108, Ульяновский 100, Бурлак дигән сортлар. Аларны менә урнаштырып менә бу соңгы бодай басу инде монда. Моның астына Алла берсә люцерна чәчәргә җыенабыз. Карабодайга килгәндә әле Шеримшан күзенә Татарстан сорты. Хәзер аңа менә Шеримшанкына да чәчәбез быел. Менә монда бөтенләй тоже яңа сорт девятка белән былтырда шөгыльләнек. Тоже югары, уңышлы, бик шәп сорт. Механизаторлар кыр эшләре чорында бер генә минутны да бушка үткәрмиләр. Төшке аш вакытында да алар кырда тукланалар. Һава торышы коры, уңайлы булганда һәркем күбрәк эшләп калырга ашыга. Боллер чәчә, мин күлтилим, катымсот абылан, катымсот белән. Бу язга симнәрне күзләренә. Ага. Эшләргә мөмкинлекләр бармы соң? Бар инде бит, эшләп маташабыз гына. Әйбәт. Авыл хезмәтчәннәрен бу көннәрдә һава торышының салкынча торуы борчый. Әмма җир куенына салынган орлыклар яхшы тишелер һәм куанырлык уңыш бирер дигән өметтә алар. Иң мөһиме шушы өмет киселмәсен. Барыбызның да өметләре аклансын иде. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе. Язгы кыр эшләре төгәлләнергә дә өлгермәде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре терлек азык әзерләү өчен дә хәзерлек эшләрен башлады. Бу көннәрдә авыл хуҗалыгы формированиеларында терлек азыгын әзерләү буенча әзерлек эшләре белән район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе комиссиясе танышты. Язның бер көне ел туйдыра дип юкка гына әйтмиләр. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре әлеге әйтемне истә тотып, һәр көнне тырыш хезмәтләрен куялар. Бу көннәрдә аграрийлар терлек азыгын әзерләү буенча техникалар һәм тагылма кораллары әзерләү белән дә мәшгуль. Бүгенге көндә район буенча 2000 артык сом сыер, 5000 артык мөгезле эре терлек исәпләнә. Димәк, терлек азыгы да мулдан кирәк. Безнең инде район буенча барлыгы 1500 гектар кукуруз чәчелде. Алдагы елларда чәчелгән 3600 гектарда күп еллык үлән мәйданы бар. 1000 гектарга якын инде бер еллык үлән чәчелде. Техникага килгәндә инде бөтен техника да әзер. Бу көндә инде алар күбесе теге чәчү белән мәшгуль. Шулай да инде теге азык әзерләүгә техниканы әзерлиләр. Фермер хуҗалыкларында да безнең инде район буенча 3000 тонна печән планы куелган, 30 000 тонна сенаж, 34 000 тонна силос салу бурычы куелган.
Тірлеклерінің ең көбі Август Муслим агрофирмасында есепләнә. Агрофирмада җитәрлек күләмдә тірлек азык әзерләү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Барлык тірлек азык әзерләү техникасы инде бүгеннән үк әзерлек сызыгына куелган. На сегодняшний день заканчиваем посевную, посев, и уже идет подготовка к кормозаготовительной работе. На кормозаготовку выйдет у нас 2 кормоуборочных комбайна «Ягуары», 2 валкообразователя, 2 косилки дисковые, это бабочка, как называемые, и на перевозку, наверное, 7-8 единиц техники минимум ставить будем. Сыйфатлы һәм токлыклы тірлек азыгы мул сөткә нигез булып тора. Әлеге җаваплы компаниядә дә аграрийларыбыз сынатмас. Җитәрлек күләмдә һәм сыйфатлы тірлек азыгы әзерләнер дигән шанышта калабыз. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә юлларны яңарту, яңа асфальт төшеү эшләре дәвам итә. Бу язда Пятилетка һәм Вахитов урамнары да асфальт программасына керде. Тулырак алдагы репортажда. Асфальт түшәгәнче махсус техника Вахитов һәм Пятилетка урамнарын кырдырып, асфальт түшәргә әзерләп чыкты. Юлларда ремонт, төзекләндерү эшләре алып бару сәбәпле бу урамнарда хәрәкәт шикләнеп торса да, халык канәгатьсезлек белдермәде. Чөнки бу юллар аеруча Вахитов урамындагы юл чокырлардан гына тора иде. Юл фрезасы эшләп киткәннән соң Пятилетка урамына асфальт түшәлде. Бу урамда гомер итүчеләрнең куанычына чик-чама юк иде. Безнең урамда асфальт кирде. Иксинәбез инде әйбәт юлдан җиргә мотор итеп. Һәр вакыт шулай булсын инде, чисталык, тигез юллар. Безнең урамга асфальт җәюгә бик нык сөендек. Без моны бик күптән көткән идек инде. Biz моңа бик рәхмәтле һәм эшләгән эшчеләргә безнең урам исеменнән бик зур рәхмәт белдерәбез. Бу асфальт инде уртача иде безнең. Әмма ләкин барыбер шушы асфальт җәю кирәк иде. Асфальт түшәүне Йорчолы шәһәренең автострой җәмгыяте эшли. Юл фонды кысаларында башкарылучы эшне оешма егетләре тиз срокларда башкара. Юл фонды ярдәме белән Пятилетка урамында гына түгел, Комсомол колхоз урамының бер өлешенә дә асфальт җәелә. Бу эшләр белән бер рәттән Мөслимнең әйләнеш юлында тротуар ясала, яңа юл билгеләре куела. Мөслим гимназиясе территориясендә машина кую урыны да эшләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Йоз һәм җәй айлары юлчылар өчен дә кызу урак өсте. Кыштан соң җимерелгән урыннарны төзәтү, хөкүмәт программалары ярдәмендә төп автомобиль юлларында төзекләндерү эшләре башкару, барысы да шушы чорда эшләнә. Юлчыларның эшләре белән дә танышып кайттык. Татавтодар акционерлык җәмгыятенең Минзәлә филиалы Мөслим участок эшчеләре бу көннәрдә Мөслим иске сәяхәт юнәлешендә эшлиләр. Биредә сыйфатсыз, куркынычсыз юллар хөкүмәт программасы ярдәмендә 2 километрдан артык арада юл төзекләндерү эшләре алып барыла. Мөслим сәяхәт юнәлешендә юл төзекләндерү башкарабыз. Оннан артык техника эшли, күп кеше хезмәт куя, эшләрне төгәл таләпләргә китереп башкарабыз. Төзекләндерү эшләре барышында юл өстенә 2 кат асфальт җәелә. Юл кырлары вак таш белән ныгытылачак. Әлеге эшкә 10дән артык техника җәлеп ителгән. Шул кадәрлек кеше хезмәт куя. Юлларыбыз һәр вакыт куркынычсыз һәм имин булсын. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә төзелеш, реконструкция эшләре елда башкарылып килә. Административ биналарга капиталь ремонт программасы ярдәмендә элекеге редакция бинасына да капиталь ремонт ясала. Ремонт барышында бинаның түбәсе алыштырылачак, яңа фасад ясалачак. Бүгенге көндә эшчеләр бинаның диварларын тышлау өчен тимер каркаслар кору белән мәшгуль. Бу эшләрне Кукмара районының эшче бригадасы башкара. Без Таткомол жилсервис оешмасының Кукмарадан килеп эшлибез. Шул оешмада без официальный эшләүчеләр. Монда килгәнгә шатнадыр дигәндә. Шуның фасадын Bildiğin uzayımızın aratısında pioner лагерь şekilde лагерь ясады. Капиталь ремонт эшләре апрель азагында башланып киткән иде. Җимерәсен җимереп, сөтәсен сөткәннән соң бинаның эшен диварларын кырып чистарттылар. Эшчеләр канатланып эшли. Кайчандыр биредә иҗат кешеләренең эшләве дә шундый мөхит тудыратыр күрәсең. Бинаның беренче катында электр линияларын көйләү, яңа чыбыклар сузу эшләре дә алып барыла. Бу эшләрне җирлектәге оешма эшчеләре башкара. Безнең бригада электрика суза. Әргі моментта мына бірінші этажны яртысын диргә булай инде бетердек. Алайса, икенче этажга тунсак бетербез дип өтмәнсен якын тирә арада.
Ремонт барышында ішкі эшләр башкарылып, яңа җиһазлар да алыначак. Капиталь ремонт төгәлләнеп, бина кулланышка тапшырылгач, биредә суд приставлары хезмәте, мировой суд урнашачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә агачлар утырту экология мәсьәләсенә зур игътибар бирелә. Узган шимбәдә Хәтер бакчасы акциясе узды. Әлеге чарага оешма предприятиеләр гына түгел, теләге булганнар да актив кушылды. Бөек җиңүнең 79 еллыгына багышлап Томчы йөзү бассейны янындагы мәйданчыкта 300 төп нарат агачы утыртылды. Акциядә 400-гә якын кеше катнашты. Көн җиләс булуга да карамастан, районыбыз халкы бик актив. Хәтер бакчасын бүген агач белән туландырабыз. 300-гә якын нарат алып кайттык. Инде бик актив кына район халкы белән менә шушындай территориябызны яшьләндерү буенча бик күп хезмәт куя район халкы. Шуңа күрә мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Быел Хәтер бакчасы акциясының 5нче сезоны старт алды. Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган һәр кеше истәлегенә 27 миллион агач утыртыла. Акциядә һәркем күтәренке хезмәт рухы белән эшләде. Агачлар үсеп киткәч, мәйданчык бик матур ял урынына әйләнәчәк. Бүген яшьләр дә, өлкәннәр дә барысы бердән булып бу эшкә чыктылар, бик теләп катнашалар. Көн салкын булуга карамастан, барысында да хезмәт дәрте. Бу безнең киләчәк буыннарга шундый бер истәлек булып калыр дип уйлыйм. Хәтер бакчасына агач утыртырга дип килдек. Үзебезнең әфганчыларыбыз белән киләчәктә шушы матур агачларыбыз безне ышыклар, яклар дип ышанабыз. Безнең хастахана коллективы һәр вакыт шушындый мероприятиеларда актив катнаша. Әлбәттә, бүгенге субботникта да Хәтер бакчасында безнең коллектив катнашып, үзебезнең әз генә булса да көчебезне куеп, шушы бакчаны үстерүдә, аны киләчәккә тәрбияләүдә, Алла бирсә инде үзебезнең өлешебезне кертәбез. Хәтер бакчасы халыкара акциясының бурычы рус солдатының батырлыгы турында искә төшерү генә түгел, бүген дә илнең тынычлык өчен көрәшүенә игътибар итү. Хәтер бакчасы акциясе азатлык өчен көрәштә үз гомерләрен биргән кешеләрнең истәлеген мәңгеләштерүне берләштергән хәрәкәт. Моннан тыш акция экология өлкәсендәге актуаль мәсьәләләрне хәл итү, җирлегебезне яшелләндерү, урманнарны торгызуны да күз уңында тота. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Хорлар көрәше үткәрү матур традиция әйләнеп бара. Мөслим гимназиясында да хорлар көрәше үткәрелде. Бәйгедә гимназияның башлангыч сыйныф укучылары барлыгы 11 сыйныф көч сынашты. Бәйге сәләтле балаларны ачыклау, хор җырын популярлаштыру, патриотик хисләр тәрбияләү максатыннан 2нче мәртәбә үткәрелә. Ярышка һәр сыйныфның ныклы әзерлекле килгәненә игътибар иттек. Шараны без инде 3нче ел үткәрәбез. Патриотик хисләргә җырлар, или безнең 15 майда гаилә көне дә бит инде шул темага туры китерген. Инде дә булса җырлар. 1нче сыйныфтан 4нче сыйныфка хәтле укучылар бүген матур итеп җырлар башкардылар. Алар патриотик темага костюмнар әзерләделәр, шарлар кабаттылар һәм бик матур итеп чыгыш ясадылар. Әлеге чаралар укучыларда үзебезнең илебезгә, туган илебезгә карата патриотик хисләр тәрбияли, укучыларда горурлык хисләре тәрбияли. Бәйгене 1нче Б сыйныфы укучылары «Бравые солдаты» җыры белән башлап җибәрде. Кызлар һәм егетләр махсус хәрби костюмнардан сәхнәгә чыкты. Аларның чыгышына жюри иң югары бәя бирде. Урыннар һәр сыйныф арасында аерым билгеләнде. 1нче класс нәниләре арасында үткәрелгән хорлар көрәшендә Лейсән Фәхретдинов җитәкләгән 1нче Б сыйныфы җиңүче булды. Бәйгедә шулай ук 2нче А һәм 2нче Б сыйныфлары 3нче А җиңүчеләр булды. Алсу Гумерова җитәкләгән 4нче А сыйныфы исә Гран-прига лаек булды. Бу сыйныфта белем алучы Сәрвиназ Галимова үзләренең җиңәселәренә ныклы ышаныч белән килгән иде. Мин бик яратам патриотик җырларны, кайчандыр ижештырганда җырлап биреп, кайчандыр телевизордан кушам. Бик хорош, бик әйбәт. Төрле еллардагы патриотик җырлар аша укучылар үз илләренең тарихы, ватан геройлары турында сөйләде. Вокал сәнгатендә үз талантларын күрсәтте. Җиңүче сыйныфларга мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бар кеше сокланырлык гаиләм бар. Балалар мәхәббәт җимеше. Шушы исем астында район мәдәният йортында балалар сәнгать мәктәбенең иҗади отчет концерты үтте. Залда алма төшәрлектә урын юк иде. Бәйрәм чарасында район җитәкчелеге дә катнашты.
Boğular Sәнгать мәктәбе елда ota-аналар алдында йомгаклау отчет концерты әзерлей. 2023-2024 уку елын тәмамлаучы укучыларның чыгышлары быелда югары әзерлекле булулары белән аерылып торды. Әлбәттә, һәр ата-ана үзенең баласының уңган булган сәләтле икәнен күрәсе килә. Инде менә шушы ата-аналарның шушы күрергә теләкләрен нәкъ менә сәнгать мәктәбе укытучылары анда балаларны шөгыльләндереп, балаларның сәләтен, талантын үстерергә ярдәм итәләр. Минем 3 онагым йөри монда. Ике онагым малайлар йөриләр, оркестрга, хорайга йөриләр. Бер бәләкәй кызыбыз иркә рәсемгә йөри. Алар бик яратып йөриләр, бик канәгать. Барасылары гына килеп тора анда. Традиция буенча концертта конкурс лауреатлары, дуэтлар һәм ансамбльләр, тынлы оркестр һәм курайчылар ансамбльләре, хореография ансамбльләре чыгыш ясады. Мәктәп тормышында актив катнашкан балалар сәхнәдә дә шоя булулары белән аерылып торды. Мин отчетный концертта 3-нче ел катнашам. Мин баянда уйныйм. Башта биюгә дә йөргәнем, аннан соң ташладым. Минем өйдә баян бар. Мин төрле татар, рус көйләрен уйныйм. Район мәдәният йорты фойесында бик матур күргәзмә дә әзерләнеп, аларда рәсем сәнгате сыйныфында белем алучы укучыларның кул эшләре урын алган иде. Теләгән кешеләр күргәзмә зонасында әвәләү рәсем ясау буенча әзерләнгән мастер-классларда да катнаша алды. Балалар инде безне бик яратып йөриләр дәресләргә. Без инде укытучылар буларак төрле техникалар да эшләргә итәбез. Юннан белән сорок юннан войлыковаление, рисунок, живопись, станковая композиция дәресләре, лепка дәресләре, декоративно-прикладное искусство дәресләре керә безнең мәктәптә. Бәйрәм чарасында гаилә көне уңаена Мөслим авылында яшәүче 45 еллык сапфир туйларын билгеләп үтүче Рәшид Вагызов белән Нәкыйбә Гайнетдинова, Шуганка авылыннан 62 ел гаилә учагын саклап яшәүче Мөсәппиха һәм Рамазан Бадретдиновлар район башлыгының тәбрикләү хатына лаек булды. Сәнгать мәктәбендә белем алу зур җаваплылык, тырышлык һәм сабырлык сорый. Мәктәп тормышы белән сәнгать дөньясын бәйләп алып бару өчен ихтыяр көче дә кирәк. Җирлектә талантлы балалар әз түгел. Иҗат концертының көчле алкышларга күмелүе, укучыларның да, остазлары, җитәкчеләрнең дә бер бөтен булып эшләү нәтиҗәсе. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Тыйгылда авылында гомер итүче Люция һәм Рауль Минхаҗевлар гаиләсе районыбызның үрнәк гаиләләренең берсе. Тормыш сынауларында, бәхетле мизгелләрендә сабырлык белән матур итеп үткәрә белгән алар. Төп йортта улы һәм килене белән яшәүче бәхетле гаиләгә сокланып, алардан матур киңәшләр ишетеп кайттык. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Рауль апай да Люция апа да Тойгылда авылында туып үскәннәр. Хәтта икесе бер класста, бер мәктәптә укып белем алганнар. Әмма очрашып йөрүләре егет армия сафларыннан кыз укытучы һөнәр алып кайткач кына башлана. Бер-берсен балачактан ук белгән парлар булсалар да очрашып йөрүләренә 4 ел тулгач кына гаилә коралар алар. Укыган вакытта ук тәртипле булды ул. Укыган вакытта тәртипле булды, яхшы укыды. Без икебез дә яхшы укыдык инде, икебез дә бер чама кешеләр инде. Шулай дип сойлангандыр инде, теге димәсәк. Начар юлда йөрмәгәчтән, начарлыклар эшләмәгәчтән инде Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире шулай булгандыр, әйме? Шулаймы? Шулайдыр инде. Гадәттә халыкта егет булачак тормыш иптәшен әнисенә шатып сайлый диләр. Гаилә башлыгы Рауль абый да тормыш иптәшен сайлаганда һеч кенә дә ялгышмый. Люция белән әни алар бер-берсен аңлап бик матур итеп яшәделәр. Әни белән кыз яшәдек. Бер нәрсә булмады. Әни кызым дип менә торганда алай килен дип, ни дип теге кыерсыту дигән понятиеләр бездә булмады инде алар. Рауль абый хуҗалыкта комсомол секретаре, парт оешма секретаре, идарәче, авыл җирлеге башлыгы кебек һәр вакыт җаваплы хезмәтләр башкара. Люция апа сайлаган һөнәренә тугры калып, гомер буе укытучы булып хезмәт куя. Кайнана-кайната белән яшәү бәхете дә насыйп була Люция апага. Бабай кайтып килмәде инде. Иртән чыгып китер юл. Сәгать шул 5-кә чыгып китнәр дип чыгып китәдер. Оннан без балаларны таратып бетерәдер инде. Алар үзем дә алар белән китәм инде. Оннан соң ул кайтып ашап китәдер. Оннан көне буе балалар белән булды инде. Балалар бик нык ярдәм иттеләр. Гаиләдә бер артлы Илсур, Рамил һәм Алсу дөньяга киләләр. Балалар да әти-әниләре кебек тырыш, хезмәт сөйүчән булып үсәләр. Бер кашан да әти-әниләренең йөзенә кызыллык китермиләр. Киленнәре Гөлгөнәне дә бик яратып кабул иткәннәр алар. Бергә яшәүләренә дә 26 ел тулып киткән Минхаҗевларның.
Юк, ничектер бик җиңел килеп кердем инде мин бу гаиләгә. 70-ле ияләшкән инде бик күп еллар дус булып җөрдек инде. Әти-әниләр дә аралашты. Таныш кешеләр инде. Курыкмыйча килеп кердек. Гөлгүнәнең шәфкатьле, сабыр, акыллы булуы җәлеп итте ди Рамил. Алар да әти-әниләрнең изен дәвам итеп 9 ел очрашып йөриләр. Икесе дә бер мәктәптә белем алалар. Бер-берсен тагын да якыннан белгәч кенә гаилә коралар яшьләр. Яшь чакта ушаганбыздыр инде бер-беребезне. Вакытта икенче төрлерәк буласың бит инде. Бу гаилә гомумән икенче төрле гаилә иде бит инде. Алар безгә күчеп килгәндә бик интеллигентный, бик акыллы, бик матур гаилә иде. Аерылып торалар инде үзләре үк. Менә әти дә бит инде күп еллар җитәкчелек урында эшләгән кеше, әни укытучы. Икенче төрле гаилә инде гомумән. Гөлгүнә авылда бик җаваплы һөнәр башкара. Авылның шәфкать туташы ул. Шуңа күрә дә күп вакыт көндезен генә түгел, төнлә дә авырулар янына барырга туры килә. Койсы бер чыгып киткәнне белми дә кала, уянмый да. Барам кайтам белми дә кала. Киңәшләшеп бергә яшәргә кирәк. Өйләнешкәндә үк яшим дип, түзәм дип, сабыр булам дип башласалар гына инде. Тормышны. Тормышны шул. Балаларга да инде без үзегез карагыз, үзегез уйлагыз дип нитәбез инде. Кызларны тормышлы иттек менә хәзер алар. Төп йорт ул һәр вакыт кунаклар күп җыела торган, балалар, оныклар яратып кайта торган йорт. Бүген Минхаҗевлар нәкъ менә барлык балаларны, туганнарны җыеп торучылар. Кайчан гына кем генә килсә дә аларның ишекләре ачык, йөзләре якты. Йортның түрендә һәр вакыт әти-әни каршы алса, абый җиңгиләре тәмле ризыклар белән кунак итә. Мен Аллаһ Тәгаләгә мең рәхмәт инде, күп рәхмәт ничек. Миңа бик акыллы, бик яхшы киленнәр бирде. Бик тәүфиклы киленнәр бирде. Ике киленем булды, инде икесе дә бик акыллы, бик тәүфиклы. Шул кадәр. Менә килешеп эшлибез. Әни мен киттем, киткән дип чыгып китә. Мен кайттым, кайтканда килеп чыга. Безнең өйдә менә киткән кеше китте, кайткан кеше чыгып китте булай түгел. Мен филан җиргә барып кайтам әле, мен дигәндә барып кайтам әле. Шул бу эшне эшлибез әле. Уртага салып сөйләшәбез. Безнең андый яшен дигәндәй мондый ни юк. Аллаһка шөкер. Киләсе елда алтын туйларын каршы алырга җыенучы Люция һәм Равил Минхаҗевлар тату, бәхетле гаилә коруның төп сере бер-береңне аңлауда һәм гаилә тормышына әзер булуда диләр. Йортны нурлы итүче һәм ерактан ук үзенә тартып торучы да нәкъ менә шушы гаиләдәге мәхәббәт һәм бердәмлек мөгаен. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бик җиңүнең 79 еллык уңаеннан өлкәннәр арасында Спартакиада ярышлары үтте. Бер елга җитәрлек энергия бирүче традицион ярышларда елдан-ел күбрәк кеше катнаша. Бу хакта толырак алдагы сюжетыбызда. Яшик спорт комплексында өлкән буын вәкилләре арасында узган 3нче буын 14нче республика Спартакиада ярышларының муниципаль этабы быел да актив өлкәннәрне җыйды. Рушшуган, Вәрешбаш авыл җирлекләре, районның кортлар һәм инвалидлар йорты командалары мондый ярышларны аеруча көтеп ала. Спорт бәйрәменә инде безнең авылыбызда Вәрешбаш җирлегендә бик актив катнаша. Елдан-ел шушы бәйрәмнәребез көчәя, катнашучыларыбыз да күбәя. Үзебезнең җирлегебездә актив кешеләр булу белән мин бик канәгать, Аллаһка шөкер. Аларга бер әйтү белән алар йөгереп киләләр. Үзебезнең сәламәтлекне үзебез кайгыртмасак дип бик актив йөриләр, Аллаһка шөкер. Менә бер ел катнашмадым, элекке катнашадыр идем. Теннис уйныйм, аны бик яратып уйныйбыз. Аннан атуны нәрсә диләр әле атам. Ата торганда уйнарга бик яратам. Аннан менә быел атуны мылтыктан атырга керткәннәр бит әле. Аңа да язылдым әле, атып карыйм әле. Хатын-кызлар һәм иратлар 6 спорт төрендә көч сынашты. Кузьма Иванов бу ярышларның иң өлкән уенчысы. Сәламәт тәндә, сәламәт рухти райондашыбыз. Спорт это здоровье. Спорт сәламәтлек егетләр. Дуслар, сез яшьләр, менә миңа хәзер 83 яшь, итә әле җиңүче бик сирәк мине. Чөнки мин иң яраткан шахмат. Второстепенный мин настольный теннис. Менә настольный теннистан мин 7нче класста укыганда башлаган инде. Шуннан бирле туктаган юк менә. Спорт ярышлары белән бер рәттән өлкәннәр ГТО нормативларында тапшырды. Сыгылмалыкта кайберләре яшьләр белән ярышырлык хәтта. Тагын бер җыелдык әле монда. Күршергә ясын, һәммә ел саен киләбез. Тагын да яшәргә ясын, күршергә ясын. Бәхетләр телибез сезгә. Сез дә чирләмәгез, безгә дә шулай яшәргә ясын. Матур гына яшәйбез, спортларда дуслар, бер-беребезгә аралашабыз, беребезгә беребез ярдәм итәбез.
Bütün vaqtda dayanışlar. Biz yaşayız. Җиңүчеләр медальләр һәм грамоталар бүләкләнде. Спорт чарасы үзенең егәлекне сынаудан тыш, оралашу, очрашу урыны да булып тора. Бәйгедән соң өлкәннәр кайнар чәй, җылы кабартма белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.